Песи бик күпләрнең яраткан йорт хайваны. Ә син беләсеңме, борынгы кешеләр песиләрне 10 000 ел элек ияләштергән. Бу хайван сөт, балык, ит ризыклары ярата, бик оста итеп тышкан тота. Зоо кибетләрдә песиләр өчен махсус азык та сатыла. Мәчеләр баллы ризык яратмый, чөнки алар татлы тәмне бөтенләй сизми. Песиләрнең 200-гә якын тукымы бар. Иң тугры песиләр дип ориенталлар, иң акыллы мәчеләр булып сфинкслар санала. Песиләрнең иң зурлары мейн-куннар, иң кичкенәләре Сингапур тукымлылар. Песи көн яктысында кеше кебек әйбәт күрми, төсләрне аермый. Якындагы предметларны күрү аңа бик авыр. Ә менә эңгер-меңгердә һәм караңгыда шәп күрә, бик яхшы ишетә. Ул колагын 180 градуска борырга сәләтле. Бу песигә сизгер аучы булырга һәм дошманнарыннан сакланырга ярдәм итә. Песи бик озак йоклый. Ул тәүлекнең 16 сәгатен йоклап үткәрергә мөмкин. Бу вакытта әлеге хайван ашаган ризыгын эшкәртә, хәл җыя, көч туплый. Песинең бик озын һәм сизгер мыеклары, вибрислары бар. Алар бу хайванга бик әйбәт итеп ис сизәргә һәм хәтта һава торышын билгеләргә ярдәм итә. Менә синең кебек малай кызларныкы сыман, песи балаларының сөт тешләре була. Алары төшкәч, урт тешләре чыга. Кешеләрнең бармак эзләре кабатланмас булган кебек, песиләрнең борыннары уникаль. Аларның борын эзләре бер дә кабатланмый. Песиләр 100-гә якын төрле тавыш чыгарырга сәләтле. Бу бик күп. Менә этләр мәсәлән бары тик 10 төрле генә итеп өрә ала. Эссе көннәрдә песи тирләми, аның табан аслары гына дымлана. Мәче 9 катлы йорттан егылып төшсә дә, исән кала торган бердән-бер хайван. Бу аның чагыштырмача кичкенә авырлыгына һәм тәпиләренә төшә белүгә бәйле. Үзенә куркыныч янаганда, мәче 48 км/сәгать тизлек белән йөгерә ала. Песиләр тозлы диңгез суында эчә ала. Бу аларның тозны фильтрлау сәләте белән аңлатыла.